11 апрельдән постановление нигезендә 65 яшь, 65 плюс булган 65тән арткан өлкәннәргә, эшләүче өлкәннәргә больничный лист бирү тәртибе кертелде. Бу безнең турыдан-туры Мәскәү аркылы ачыла торган больничныйлар. Әгәр дә кеше эш урынын ташлап китәлми икән, ул инде шушы больничныйга чыгу мөмкинлеген алды. Безнең һәрбер оешмабызда да мондый хезмәтчәннәребез бар. Бу чор безнең инде чәчү чорына туры килгәч, безнең колхозда эшләүче тракторчыларыбыз үзләренең хезмәт юлларын кайберләре инде туктатмады да, эшләп тордылар. Инде сәламәтлекләрен кайгыртып, күпчелек кеше безнең больничныйларда алды. Бүгенге көндә безнең 76 район буенча 76 кешебез 65 яшьтән арткан хезмәт яшендәге кешеләребез әле больничныйда булып тора. Чөнки больничный вакыты һәрбер 2 атна саен арттырылып барыла. Бу инде 31 декабрьгә кадәр дип күз алдында тотылып тора. Шулай ук безнең шушы пандемия чорында пособиелар буенча да үзгәрешләр кертелде. Безнең беренче бала белән минималь размер ай саен түләп тора торган яшьләргә кадәр булган минималь размерыбыз 4512 сум булса, бу инде хәзер арттырылды. 1 июньнән һәрбер әни кеше беренче баласын тәрбияли икән 6752 сум күләмендә айлык пособиелар ала башладылар. Бу безнең шулай ук беренче һәм икенче һәм башка балалар булганнарга да минималь размер 6752 сум тәшкил итә. Һәм безнең тагын больничныйлар бик күп булу сәбәпле без инде стажга карап түли идек, минималь размерга карап түли идек. Әгәр дә инде минималь размердан да хезмәт күләме аның эш көчендә кешенең хезмәт күләме ким булу сәбәпле минималь размерга җиткереп түләнде. Бу безнең стаж буенча да 100%-ка җиткерелеп түләнде. Бу шулай ук 31 декабрьгә кадәр безнең әле бу эш дәвам итәчәк. Безнең инде инвалидлар белән эшләребез туктатылмады. Шулай ук инвалидларыбызны кабул итә тордык. Хәзер инде без госуслуг аркылы бик уңайлы эш күрәбез. Чөнки документларны турыдан-туры китереп тормыйлар. Хәзер инде электронный вариантта җибәрүләре безгә дә уңайлы, аларга да уңайлы. Шуңа бу эштә туктатылмады. Барысы да үз режимында, үз